Әллә дөньяда bir яшәп киткәнмен, һәммәгезне күргәндәй хис итәмен. Хәтта сөю таныш, 1000 еллар элек синең өчен үлгәнмендер, иркәм мин. Тыпырчына, тире җаным, ушыңда, әллә кайларга очарга очына. Ул 1000 елдан җирен сагынып кайтса, очрата алмам дип сине борчыла. Гомер узган сайын күрәм, начар мин. Гаебен беләм, язмыштан кача алмыйм. Бер дивана шагыйрь мин, һөнәр белмәс. Кимнәргә гашыйк булмадым, нахал мин. Без үч малай үстек, biz аңда эшләрне бик белмәгәнбездер дип уйлыйм һөнәр ягыннан иннән. Барыбыз да biz соннан әйбит филологлар булдык, укытучылар булдык. Һәм икебез шагыйрь булды. Рәшид Гатауллин һәм Рәдиф Гатауллин, Рәдиф Гаташ. Мин шуны әйтергә уйлыйм, безне китап тәрбияләде. Сугыштан соңгы балачак, авыр, үскә кияргә юк, җалан аяк үсәбез. Тарзанны караганнан соң bizning авыл урман içinde, урманда агачтан агачка сикерәбез, башка шундый йогынтылар әйткән йогынтысы. Китап инде безне башка хыялларга бурып җибәрде. Анда әкиятләр дип әйтәсеңме, Том Сойер маҗараларымы, әле Гариф Губайның Маякчы кызы, Ялгыз йортта кебекләрме. Менә нәкъ тормышта малайлар, балалар киләчәктә үскәч үзенең максатына ирешә дигән ни тулды бездә, ышаныч тулды. Бигрәк тә инде малайлык яшенә кергәч, Каверинның «Ике капитан» романын укып мин шундый хыялландым инде. Изләргә, табарга һәм бирешмәскә дигән девизы булган нидән Сталин Григорьевның. Шуның шикелле мин дә көрәшергә, изләргә, табарга һәм бирешмәскә дигән девизны һәр вакыт үземә алган шикелле булдым яшь вакытында. Ничек барып чыккандыр хәзер бу яшьтә инде. Менә шундый романнар, китаплар миңа бик зур йогынды. Барыннан да берәк Чарльз Диккенсның инглиз язучысы Дэвид Копперфилд дигән автобиографик романы нык тәэсир итте. Анда да җәтим малай, икенче романы Оливер Твист, анда да җәтим малай тормыш турында язмыш турында. Шул менә әйбит төрле сынаулар аша, тормышның бик каты шикелләре аша узып, соңыннан кеше була, инде Дэвид Копперфилд зур язучы була. Шул образ мине бик хыялландыра иде. Шуңа күрә мин дә менә шушындай никемдер булырмын, Ходай кушып дигән уй белән үстем. Мин мәктәптә укыганда математикалардан ниләрдән мин укый алмыйдым, яхшы укымыйдым, чөнки күзлекле кеше булгач партадан беренче партада утырмасаң күрелмәгән, аңлашылмаган ул миңа иде. Яшьтән үк. Инде гуманитар фәннәр, тарихтан, рус әдәбияты, рус теле мин беренче мәктәптә. Июль айы иде, бик матур көннәр ниләр. Пароход белән килдем мин, 3 тәүлек килә ул теге. Нидә 4-нче нидә иртә белән килә. Бер заман Казан күренә. Сөймикамалар, Кремльләр белән, башкалары белән. Тукайның теге пароходта дигән шикелле әйтәләр иртәнге намазга бик матур моңлы азан дигән ни шикелле. И Казан, моңлы Казан, дәртле Казан белән шул Тукайның шигырын кабатлап, нидә басып тордым палубада төшкәнче. Һәм Дибаркадирга пристаньга туктап ниткәч, карасам, минем Уфада меннән экзамен алган, мине укырга кергә булышкан язучы Хәсән Сарьян басып тора. Әйтәм, Хәсән абый сез түгелмесең бу Сарьян абый диде. Син каян килеп чыктың? Әйтәм, Казан кирәк күрдем. Әйдә, минем белән ди. Аның хатыны һәм балалар минем белән палубада килгән икән Уфадан. Ул күчеп бетмәгән икән Уфадан Казанга. Шулай итеп, ул мине алып кайтып китте, үзе белән бергә Заря гостиницасына, Вишневскига. Нигә моны сөйлим мин? Шунда кундым бер җиремне, аннан соң паркны карарга чыгып киттем, Токташ кабрын карарга бардым, иң беренче эш итеп. Һәм шунысы хәзер менә язмыш шулай бәйләнгән ул. Мин хәзер Вишневский урамында тора яшәйм менә диде, квартирада бар инде. Ләкин менә шул университет Казандагы, андагы безнең мөхит, әдәбият түгәрәге, анда безнең
İbrahim Ağa Nуруллин, Хатип Осман өзі кафедра мүдірі, өз әдебиетінің ғашығы, яндырып, тоқташларны сөйледірі, лекцияларда, һәм тоқташны Шиллерлар белән, Хайнелар белән бірге шалыштырып сөйлей тұрған енді. Андан соң Сибғат Хакимнің юбилейі болды ол вақытта 50 яшы. Һәм біз университетта кешесін өткердік, һәм бірінші мәртебе мен шиғыр сөйледім, анда Сибғат Хакимге бағышланған шиғырны башлап. Ол шуны қатырып қалған екен Сибғатаға. Соңынан бірнеше яллар болғаш, қозғамытларында шыққаш, ұшырашқаш, мен сені тегі вақтан білем деп әйтеп, менге ел қайырға болды енді дейді. Шулай деп мен Қозанға еш шағырылып кіреп, танылып кетті мұсылдылар арасында. Әнке әйбет енді менеменде әлеке заман кісі 9-шы елғы әйбет ол енді ғарапша yazуында таныдыр етеген еді, имлесінде ғарап нейінде харифіндегі әйбет. Олар латын білен оқыған, үйренгенлерінде әзірек мектепте әтсіңінде. Һәм орысны бұны кереш, орыс жазуында яңа әзірек біледі. Но, оларының үжеде, оның апасы ғайлесінде башқа да әдебиетке изгетіп қарау, әдебиет шиғыр, тұқайлар, олар үшін изгейді. Шоңа кірі менің yazғанына, мен қойтқаш әлбәтті яңа әйбірлерін оқидырайым, тәдірейім. Әм сол түгі беректі соңғы курсларда карикулға қойтқаш, түн бойы жоқламыз, не жоқламысың, не жоқламысың, Мен битем әнке яңа шиғыр туады falan deydi. Şoňa bir gajapsyny bul, nişik şiғыр tuğay geldi deydi. Sonra bere turgan idi. Bir şagyrynyň Ufadagy Ahmet Gaysin diýen bir şiğri var indi. Tege әнкейде yoklamaydı deydi, benim sultan etibinde qarap deydi. Minde yıldızlar da koyasa süngəlep. Tün boyuna şolay jır yazabız. Әнке bilen ikew bir gelapdi. Şoň şekilli mine әнкей bilen de bir gelip yazgan şiğirler boldu. Әнкейge bir jaga etken şiğirlerden ileride. Ol әнкейlerinde elbette kişinin şagirinin turmuşunda iň gaziz, iň kadirli әйбет qıllar indi oldu. Olar da hem şiğirge geçmey kireydi ol indi. Hazır ýok indi ýolasybet goýdum, goýda alasyň. Men kerek bularga miniki men Vasilyevada yaşaganda bakşada ýurtunda ýerde magazynga falanga barganda kerek bular ýol başga diýen şekilli. Akkış külünde kişi velosiped bilen ýürgelegen şak boldy. Tege malaýynyň velosipedi bar edi, anda diýen bulmady. Velosipedde ol wagt bek awır zamanlar edi. Mektep bitirip okurga gitgende Ufada itik bilen Tilagirki bizden Kufaykilerinde şulay gittim. Bir de garlenmedim, nitmedim diýen şekilli. Degende soňundan indi birinçi kanarlarga, nelerge neler kiyimler ezrek yönettik nitdiğinde. Ol ýaklar niçe boldy. Ol wagtda bet ýaşlyk bilen barsa alda, onda şiğir bilen ýaşaýsyň. Toktaşka ortak muhabbet gaşyk bolgaç, eýbet indi Kozanga küçüp bilgeç. Eýbet benim bir ýaza turgan etpeşler, men tege Gataş diýen isim berdiler. Gataş diýen Toktaş şekilli çeşler uzun şulay gaýpdinde şiğir okurlardan Toktaş bulgaç Gataş tabılsın diýip indi. Şundan soň konvertlarga, nelerge hatlaryny ýazyp Gataş diýip ýaza başladym. Ýazgan hatlaryny abaýym da şiğir ýazar, oňa da diýen Mine yerep oňa da Gataş diýip atay başlaganlarynda Ufa Üniversitetinde indi. Mine oýga 38-nji ýyly Reşit Gatawlin. Nol ala etmelin de Reşit Gatawlin. Min şiğarga tırşıp qaradym şulay kitapdan indi. Rusa etmediler, qylany bula, ne bula diýip tege özüň ne. Şundan soň bir şykkajyn Redif Gatawlin bulgaç indi, men ularga Gatawullah diýip özgertirgede başga diýen şekilli hat terörist diýip kaldyrga. Hazır mine tege özgeriş ýyllary bulgaç diýip Bulgaç üzüm tilegençe çağırdım indi kitaplarını. Redif Gataş deyip 98-nji ýylynda çykdy bolsa gerek ol birinçi mertebe bol kitap bilen. Andan ketdi, indi kirip gitdi. Qaypyrymysynda Redif Gataş bilen kaldym, halyk şagyrynda isiminde. Hem isimde elbette başta bir isim bilerga tiýişindi ol elbette. Qaýbir kişiге aşmamayda ismini özgertgende. Meselen Mustay Karim Әйбет андай нәрсе яратмайдыр. Роберт Миңнуллинға башлаган шиғырында, хатында әйткен менәсен башкалар шекилде Миңнуш фәлән булмадың, Миңнуллин бала булдым. Шуннан күнделекләрендә язып калган bir шиғырда бар икән. Исем алыштырып маташма, бу килешә бара Гаташка дип. Әнкәй җибәр мине сәяхәткә дип башланып минем 24 йылдыз һәм 17 диңгез дигән зур шәлкем әбит 40 шигырында торган.
Шынап тал вакытта 12-дә кеше сәяхәткә омтыла башлый, 18-дә чыгып китә, 24-тә кайтып бер кадәр әйбәт хисап бирә, ни бирә дә. Рөхсәт итсә, күңел йолдызларым күп җыелды. Рөхсәт итсә, җир кызына бүләк итеп бирим. Йолдызлар күп бит әнкәй. Сөйін, башымда 24 йолдыз дигән шундый шигырь бар иде. Шыннан да сәяхәтләргә чыгылды. Иң башта Францияга бардым күрер өчен. Чөнки мен дөнья әдәбиятын бик яратадыр. Француз әдәбиятын, француз шагыйрьләрен, Бальзакны, Гюйгоны, Мюссе, башкалар әйбит Мапассаннар булсын, Зарилалар булсын, башкалар француз әдәбиятын бик яхшы укыдык инде. Стендаль. Шуңа күрә шул чорларның Парижын күрермен дип барылган ул чорда инде. Шуннан соң Англияга бардык, анда хатым белән бергә. Англияда 10 көн сәяхәт булды, бик әйбәт, бик кызыклы. Анда да бик матур, Шотландиядә да булдык, башка шәһәрләрдә, Лондонның үзендә әйбәт. Аннан соң Испанияга бардык. Әйбәт. Бу илләрне сайлауда менә шул теге бөек шагыйрьләре булган, берсе әйбәт Байрон дип, берсе теге Лорки дип Испанияны, башканы дигән шикелле. Аннан соң инде Төркиягә бардык. Монсында безнең әйбәт Татарстаннан бер 10-нан артык кеше катнар белән бардык. Һәм төрки халыклардан тагын кешеләр бар иде. Бу инде махсус оештырылган язучыларның бу сәяхәт нәмәсе иде. Туристик программа белән. Аннан дөньялар үзгәрде, һәммә кеше чителгә капчыкчылардан иләрдә чыга башлады әйбәттәге. Әйбәт һәммә кеше утырада китә самолетка, башка дигән шикелле кызыгы калмады. Хәзер бик чыгасы килми, нитми. Олыгайып та китилгәндер, башкадыр дигән шикелле. Укыла инде. Читтән генә теге ул яшь вакытта, ни вакытта кой вакытта инде шул сәхнәләрдән илләрдә аңа карап укыйсың, ни укыйсың, устын чакта бигрәк та дигән шикелле. Бик матур тойларның хисләрне, хатирәләрен уятып җибәрдең әле бу сорау белән, ни белән действительно. Менә минем альбомда нидә илһамчыларыбыз дип үзебез белән университетта укыган кызларның сурәтен бергә куйганмын мин анда берсендә. Без 2 ир-җегет басып торабыз һәм 2 гүзәл кызыбыз нидә. Үзем татар бүлегеннән дигән шикелле. Шуның шикелле илһамчылар һәр җирдә булды инде ул. Университетны бетергәч мен Мөслим районы Урезмәт авылына бардым. 24 йолдыз һәм 17 диңгез. Ягъни 24 яшьлек кешенең 17 яшьлек ния мөхәббәте булып чыга инде. Анда язылган шигырьләрдә әйбәт күлдә 2 яз дигән шигырьдә шуны безнең циклда шуны шәлкемдә шундый дигән хисләрдән итте. Шагыйрь әлбәттә нинди дә булса әйбәт бер нидә төбәп кемгәдер язмыйча тора алмый инде. Андай бер нидә. Аңардан ниндидер гаеп, гөнаһ та эзләргә ярамый. Шулай итеп, хәзер әле аның шунысы бу яшьтә дә менә язасы килә шундый инде. Матурлыкка тыныч карамыйча. Башка кешенеке нитте, үзе кыен, үзе бик рәхәт, ахыры шулдыр инде мөхәббәт дигән бер шагыйрь шундай ярату халәтен дигән шикелле. Минем бик күп ул шигырьләрдә әле башыма килмиш тора нәрсә ул мөхәббәт дигән анда. Шагыйрьләрдә бик күп бит инде ул. Мөхәббәтсез яшәмәстер бу җир дип Гафури әйткән. Башка да кайбер тәнкыйтьчеләр, галимнәр мәсәлән, мөхәббәт турында язганны, әдәбиятта мөхәббәт темасы күп булганны яратмыйча язалар ниләр тәнкыйтьчеләр. Ниләр ул сәйрә бер ни дигән шикелле. Чөнки тема түгел бит ул яшәү рәвеше, яшәү. Тема түгел. Ул язмыш, ул бәхет, ул бер караганда. Хәзер тагын мөхәббәт дигәннән әйбит, карыйкы берәр нидә. Урезмәтне ешулым ник, исәкне, үзем укыткан авыллар, яшь хыялларыма кайтыр исәпме. Шынлык шул, тай ул качанда баш бирмәс, әмма тиргәрләр, үшән, карт ишәкне. Картайгач кеше була инде, әйме. Инде хатын кызга, хатын ия, әйбәт кызларга мөхәббәтем киләчәккә өмет итеп карау. 100 ел тоташ җир иде, ут эчендә, янды асыл ирләр, сугыш мичендә. Дөньяны сөйрәп барды кем? Хатын кыз. Әлдә шулай. Язам белгән өчендә. Менә хатын кызлары мөхәббәтем. Һәм нәрсә әнкәйләргә үстерде, кеше итәргә иреште. Иң әүвәл без әнкәйләргә бурычлы. Сугыш чорыбуыны сау 41-ләр. Сау. Көч алдык. Үлән сутыннан. Җир
buluştu. Bizni üsterde. Biz bek ruhluğuz. Yaşayız. Eyde rahim etsik senim. Xudoy quşsa olğa atlav isebim. Qortliq tatansı qalemge. Күрсәйдім, еш илһамшынсын, олдағы листемнің. 9-ші листәгә сіздің білән, ешлер білән барық, бірге оқушыларын болып қалығыз. Әйінді ешті келешек бұнлар оқыр мы, юқ мы, білмейбіз. Хасен Туфан шулай язған бет тоже, Ғұмар Бәшір язған шиғында, бізне шулай келешекте оқушылар ұшырарлар мекен. Мин тын ғына сұраулар берем. Оқушылар ұшырарлар мекен дей. Рәдиф абый, біздің шындай традицион сұрауымыз бар. Міне, әйтігіз әлі, біздің татар әдебиятының келешегін ничек фаразлайсыз? Татар әдебиятының келешегін күшлер яғынан, талантлар яғынан бик оптимизмның, бик күшлі нелер бар, яшьләр бар. Ғибадуллинлар, башқалар прозадан шулай, әллә кемнәр бар, әллә нелер деген шекелле, бик талантлы әйбит. Ләкин мин пейғамбар түгелмен, әйбит, русчаға күчләр дә руслар белән ярышып бик кызыклы, бик язучылар булырга мөмкин әйбит. Ләкин мин аны бик теләмим. Оқысындар үзбекле татар телендә, үз телендә оқысындар әле. Чөнки безнең 1000 еллык әдәбият тарихы бар. Искиткеч байлык бар безнең. Менә шулар безнең югалмаска тиеш. Бөекләребез бар безнең. Һәм әлбәттә безнең җәлилләр, ниләр, әнә шулар дәвам итер дип башларын салганнар. Шуңа күрә үзебезләп әлбәттә мин сизеп торам, дип торам, менә бүген үк русча язган кешеләр бар безнең. Русчасында яхшы беләләр, дибеләр. Укучылар да шуңа таба бара. Может, бәлки килеп шығар бізге бір Тукай шекілі, Тоқташ шекілі, бір халықты уятып жибәрлік, яңдан бір кіші замандарда өзгерді. Шонан, шоңа Тоқтар шабылыр деген үмітім бар енді менің.